أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربي فضل رحمة خميس اللهم أمين. Оқылған ұшқы Құр'ани кәрим аятларын разы болып қабыл қыл. Олардың хасыл болған әжір сауаптарына Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям, аның әхлі бейті сахаба керамнарыбызның, атабыз Адам, анабыз Хаваның, ямиға әнбия мөрсәлиннәребезнең рух шәрифләренә ирештер. Я Рабби, бізден дұғамет еткен мархумнарыбызның, әти-әни, әби баба, ир-қыз туғаннарыбызның, оң яку-жаслы яку-шы қайнана-қайнаталарыбызның, сіләребізді хақлары болып, дұғаға мұқтаж болған мөмин мұсылман қардәшләребезнең рухларына ирештірсәң иде. Аларны бізден разы қылып, үзең Алардан разы булсаң иде. Кылган гыйбадәтләребезне кабул кыл, я Рабби. Белеп-белми кылган, ачык эшерен кылган гынаһларыбызны гафу эйлә. Я Рабби, тәүфыйк хидаятләреңне бир. Саулык, сәламәтлек насыйп ит. Файдалы тирән гыйлемнәр бир, я Рабби. Малларыбызга бәрәкәт, муллыгыңны бир. Бәла, каза, хәүф, хәтәр, сихр, зулымнан, яман кешенең сүзеннән, күзеннән сакла. Һәр вакыт яхшы иманлы кешеләрнең белән очраштыр. Халал маллар насыйп ит, харам маллардан сакла. Намазлар укып, уразалар үшәргә насыйп эйлә. Хәйрә, бәхете, күңел тынычлыгыннан айырма. Дөньялыкта дөнья бәхете, ахирәттә ахирәт бәхетләрен насыйп итә күр, я Раббым. Мөселман кардәшләребезгә кайда гына булсалар да, куәт бер тәмлек ярдәмеңне бир. Коръән сөннәт юллары белән яшәргә насыйп эйлә, я Раббил галәмин. Я Рабби, динебезгә ярдәмләреңне насыйп ит. Үтәрә күр динебезнең дин сүзен, я Раббил галәмин. Хәмдә шушы дигәнгә хезмәт кылып, ла илаһа илляллаһ Мухаммад расулуллаһ кәлимәсенә тугры булып яшәргә насыйплар эйләсәң иде. Иман белән яшәп, иман белән үз хузурларыңа килергә, вәгъдә иткән җәннәтләреңә кереп, пәрдәсез дираларыңны күрергә насыйплар эйләсәң иде. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.